Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Бергәләшеп тегәләр һәм хәрбиләргә җибәрәләр. Әлмәттә 20дән артык волонтер игелекле эш белән мәшгуль. Улларга балалар да ярдәм итә. Витаминнар аз, калорияләре җитми. Белгечләр Леногорск мәктәбен тикшерә. Ревизорлар нинди проблемаларга тап булды. Фортепиано, баян һәм вокал. Әлмәттә кече шәһәрләргә зур музыка проекты ахырына якынлаша. Булачак артистлар һәм мөгаллимнәр каршында кемнәр чыгыш ясады. Әлмәтнең шәһәр паркы кафесында носилка һәм тактик утыргычлар тегү, маскировкалау челтәрләре үрү белән шөгыльләнүче штаб эшли. Бергәләшеп тегә без оешмасына мәктәп укучылары да кушылды. Сам материал Oxford 600. То есть он толстый, непромокаемый. Такая вот липучка, липа. Бергәләшеп тегә без волонтерлары менә шундый тактик утыргычлар тегә. Стропа, тутыргыч, керешләр зур күләмнәрдә сатып алына. Аларга акчаны битараф булмаган халык, эшмәкәрләр һәм пенсионерлар җыя. Тегүчеләр тегәләр, каеш беркетү белән волонтерлар ярдәм итә. Алар арасында мәктәп укучылары да бар. Әле күптән түгел генә волонтерларның сугышчыларга ярдәм итү теләгеннән башка берниләре дә булмаган. Хәзер исә аларның биналары да, материаллары да бар. Светлана Демидованың танышлары махсус операциядә хезмәт итә. Алардан ул Леногорск волонтеры турында белеп ала. Ул Светланага социаль челтәрләрдә төркем ачып, фикердәшләр табарга ярдәм иткән. Шулай итеп, Әлмәттә бергәләшеп тегә без җәмгыяте барлыкка килә. Биредә һәркем күңеленә ятышлы шөгыль таба ала. Берәүләр тегә яисә бәйли, икенчеләре йөкне төргәкләргә сала, өченчеләре транспорт белән ярдәм итә. Отлично. Снизу. Светлана җитәкчелегендә укучылар стропа һәм махсус кыскычлардан яралылар өчен каркассыз носилкаларның нигезен җыялар. Карап торуга әлеге эшне башваткычка тиңләп була, ләкин малайлар һәм кызлар биремне тиз үзләштерә. Марат Мингалиев ярдәме белән әзерләнгән махсус өстәл эшне тагын да җиңеләйтә. Иратка өстәл ясау үтенече белән Светлана мөрәҗәгать иткән. Һөнәре буенча электрик булган Марат моны ничек башкарырга да белмәгән. Шулай да Ират куркып тормый. Интернеттан карый-карый фанера һәм 4 кырлы агач кисәкләреннән өстәлне ясап та бирә. Мондый җиһазда махсус тишекләр бар. Җайланма, носилка әйберләрен җыярга ярдәм итә. Молодец. Җыю ахырына якынлашты. Эш тегүче волонтерларга тапшырыла. Алар үз чиратында менә шундый җылы язмаларда чигәчәкләр. Бергәләшеп тегә без җәмгыяте көче белән 200гә якын утыргыч һәм маскировкалау челтәрләре җибәрелгән. Александр исемле эшмәкәр ярдәме белән сәнәгать тегү машинасы сатып алынган. Хәзер волонтерлар тегүче һәм носилка җыючыларны берләштерү өчен берничә өстәл сыярлык урын эзли. Бинада теләгән һәркемне кичке вакытта көтеп калалар. Волонтерлар тегү машиналарына да шат булачак. Леногорскида шәһәр һәм район мәктәп укучылары өчен кайнар аш оештыру мәсьәләсе буенча фикер алыштылар. Бу хакта иҗтимагый совет утырышында сөйләштеләр. Соңгы тикшерүләр нәтиҗәсендә хилафлыклар ачыкланган. Алар турында тулырак киләсе сюжетта. Леногорскиның 15 мәктәбендә 2 тапкыр туклану оештырылган. 15-дә укучылар 1 тапкыр ашый. Аз керемле гаиләләрдә үксүче мәктәп укучылары махсус операциядә катнашучының балалары бушлай тукланалар. Районда 5 бала өйләрендә белем ала. Андый сабыйлар азык-төлек җыелмалары белән тәэмин ителә. Леногорскиның 3 мәктәбе туклану оештыру буенча тикшерүләр узган. Роспотребнадзор ашамлыкларда витаминнар җитмәү, аксы, май һәм углеводларның уртача нисбәтен үтәмәү буенча кисәтүләр ясаган. Тукланудан ата-аналар да зарлана. Мәсәлән, аларны 8нче мәктәптә ризыкларының суыну проблемасы борчый. Ашханә бер юлы күп санлы укучыларны сыйдыра алмый. Балаларның бер өлеше тамак ялгаганда, икенчеләренә көтәргә туры килә. Шул вакыт эчендә ашамлык суынырга да өлгерә. Мәгариф идарәсе башлыгы Вагыз Санатуллин әлеге мәсьәләне хәл итәргә сүз бирде. 5 мәктәптә белем алучы укучы һәм аларның ата-аналарыннан сораштыру алынды. Балаларның яртысыннан күбрәге мәктәп ризыгым һәр вакытта ашап бетми дип җавап биргәннәр. Тикшерүчеләрдә ашханаларның җитештерү бүлмәләренә кагылышлы сораулары да бар. Кайбер мәктәпләрдә температура һәм дымлылыкны үлчәү өчен термометр юк. Тиздән аларны сатып алырга планлаштыралар. Район башлыгы Рәгат Хөсәенов җаваплы кешеләргә туклану сыйфатын яхшырту өстендә эшләргә йөкләмә бирде. Баулы районының Исергәп авылы мәктәбендә капиталь ремонттан соң музей бүлмәсе үз ишекләрен ачты. Эшләр ел дәверендә алып барылды. Төзекләндерүдә кем ярдәм күрсәтте һәм музейда нәрсәләр яңартылды? Айгөл Хөсәенова белеп кайтты. Шушындый тантаналы рәвештә
туган якны өйрәнү музейын без яңартылган яңартып ачабыз. Үткәннәрдән хәзер инде тарих битләренә кирип калган истәлекләрне туплап торучы туган якны өйрәнү музее тантанасына мәртәбәле кунаклар, ветеран укытучылар, авыл халкы, район җитәкчелеге, Баулы якташлар җәмгыяте рәисе Нурислам Хабипов та чакырылган иде. Исергәп авылында музейга материаллар туплау эше 1964 елда башлана. 1970 елда Бөек Ватан сугышының 25 еллыгына Исергәп урта мәктәбендә сугыш һәм хезмәт даны музее ачыла. Соңгы елларда мәктәп директоры укытучылар белән берлектә музей бүлмәсен яңарту, киңәйтү өстендә эш башлый. Моның өчен әлбәттә финанс ярдәме кирәк була. Бу эшкә бик теләп Исергәп авыл мәктәбен 1982 елда тәмамлаган, бүгенге көндә Башкортстанның Мәләвез шәһәренең Сыра заводы директоры булып эшләүче Ирек Габбасов алына. Ул иганәчелек ярдәме күрсәтә. Тантаналы ачылуга кадәр килгән һәр кунак Исергәп мәктәбен кайчандыр укып чыккан, укытучы булып эшләгән кешеләр һәм башкалар музей фондына үз бүләкләрен тапшырды. Узган еллар истәлекләре белән бүлеште. Тантанага төп иганәче Ирек Габбасов та буш кул белән килмәгән. Туган мәктәбенә ул баян бүләк итте. 80 квадрат метр мәйданда урнашкан музей яңа сулыш алган. Ел дәвамында ремонт эшләре алып барылган. Биредә түшәмнәр, диварлар яңартылган, экспонатлар кую өчен пыяла стеллажлар барлыкка килгән. Идәненә йомшак килем җәелгән. Ильдар Софьянович ко мне обратился, это мой сосед, мы выросли вместе. Вот, потом... Минем күршем, бергә уйнап үскән Илдар миңа мөрәҗәгать иттем. Мәктәп директоры Ландыш Марсовна белән эш күләме белән таныштык. Шулай акрынлап эшне башлап җибәрдек. Нинди эшләр башкарырга, нәрсәләрне алыштырырга, яңартырга кирәген эш дәвамында да карадык. Шулай итеп реконструкция ясап та куйдык. Таким образом, вот, в течение года мы полностью сделали реконструкцию музея и восстановили. Күмәк көч кулланып башкарылган эшнең нәтиҗәсе күренеп тора. Бүгенге көндә мәктәп музее күзгә күренеп тулыланган. Биредә яңа экспонатлар барлыкка килгән. Авыл халкы материаллар, экспонатлар туплауда бик актив катнашкан. Римма Нагыймова музей җитәкчесе булып 2020 елдан башлап эшли. Укытучылар белән авыл өстеннән шушындагы булган күп әйберләрне җыйдык. Җиңел булмаган. Җиңел булмады, чөнки шүплеккә чыгарып ташланган менә шкафлар, шүплеккә чыгарып ташланганнары, шуннан апчыгып чистартып җыеп, менә бу кабаларында барысында кумганнарны кайтын кемнәр келәттән куян абзардан җыйдык без аларны, җитәннәр шүплек эчендә чистартып җыеп чистартып монда киттек. Светлана Әхмәтханова 8-нче сыйныфта укый. Музей ачылуга ул да шат. Әлеге музей безгә бик ошый. Без һәр атна курсташларыбыз белән монда керергә өметләнеп калабыз. Һәм мондагы экспонатлар бик шундый редкий, беркайда да юк. Чара азагында кунакларга музей буйлап экскурсия уздырылды. Айгөл Хөсәйнова, Артем Артемьев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Украинадагы махсус хәрби операциядә катнашучы Зәй егете Юрий Жаров бүләккә лаек булды. Сугышчан батырлыклары өчен медален район башлыгы Разиф Каримов тапшырды. Тантанада Адилә Борханова булып кайтты. Зәйдә Ватан геройлары көненә багышланган тантаналы чара узды. Зәй егете ефрейтор Юрий Жаров сугышчан бурычын үтәгән вакытта күрсәткән батырлыгы һәм фидакарлыгы өчен сугышчан батырлыклары медале белән бүләкләнде. Юрий Жаров май айыннан алып сентябрьгә кадәр Луганск һәм Донецк халык республикаларындагы махсус хәрби операциядә катнаша. Хәрби бурычын үтәргә ул үз теләге белән алына. Хезмәт барышында да батырлык өчен медале белән бүләкләнә. Хәзерге көндә гадәттән тыш хәлләр хезмәтендә коткаручы булып эшли. Главный исән кайтсыннар инде. И главный исән сау булсыннар. И чтоб приехали с победой. Тантаналы чарага килгән кунаклар арасында Юрий Жаровның әтисе Анатолий Жаров та бар. Кечкенәдән әнисез калган 4 баланы бер үзе үстереп, тәрбияләргә туры килә аңа. Бүгенге көндә исә балалары ил горурлыгы. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Кече шәһәрләргә зур музыка проекты дәвам итә. Бу юлы сәхнәгә Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе мөгаллимнәре чыкты. Фортепиано, баян һәм вокал кафедралары профессорлары, республиканың атказанган артистлары һәм музыка остазлары Әлмәт музыка көллияте сәхнәсендә тәҗрибәләре белән уртаклашты. Кече шәһәрләргә зур музыка дип исемләнгән Россиянең атказанган артистым Виктор Ямпольский һәм сәнәгать күпре фонды проекты быел старт алды. Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе профессорлары Әлмәт студентлары янына яңа мастер-класслар белән килгән.
Баян һәм аккордеон кафедрасы мөдире Әбүзәр Файзуллин үзе дә кайчандыр Әлмәт музыка көллиятын тәмамлаган. Татарстанның атказанган артисты хәзер кече шәһәрләргә зур музыка проектын тәкъдим итә. Проект кечкенә шәһәрләрдә яшәүчеләрне классик музыка белән таныштыру, яшь буынның игътибарын музыка сәнгатенең дөнья күләм гүзәл әсәрләренә юнәлтү өчен тормышка ашырыла. Күңел ачудан тыш кече шәһәрләргә зур музыка мәгариф проекты санала. Шуңа күрә профессор һәм артистлар, студентлар аларның мөгаллимнәре өчен мастер-класслар уздырды. Проект Русская медиагруппа холдингы белән берлектә сәнгать күпере дигән мәдәният өлкәсендәге проектларны үстерүдә ярдәм итүче фонд тарафыннан оештырыла. ЮВТ-24 коррупция журналист карашы дип исемләнгән республика конкурсында призер исеменә лаек булды. Телекомпания коррупциягә каршы тема буенча иң яхшы телесюжетлар сериясе номинациясендә 3нче урынны яулады. 2нче урын Яңа гасыр телерадиокомпаниясенә бирелде, ә иң яхшысы дип Татарстан ДТРК танылды. Конкурс нәтиҗәләре Казанда алма бирмә дигән коррупциягә каршы республика форумы вакытында игълан ителде. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең рәсми сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.